Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда кайнар хит тапшыруы сезне мин Айсылу Габдинова сәламлыйм. Һәр шимбә турыдан-туры эфирда без узып баручы атнаның җиңүчеләрен ачыклыйбыз. Җырларның атна дәвамында иң аз тавыш җыганы унлыкның койрыгына эләгә. Кагыйдәләр бик гади. Тавыш бирү сезнең күз алдында, сезнең катнаш белән бара. Атна дәвамында СМС тавышлары санын Болгар радиосының рәсми сайтында күзәтеп барырга мөмкин. Яраткан җырыгызны мөмкин кадәр югарырак баскычка күтәрү өчен әйткәнемчә сезнең тавышлар сезнең ярдәм кирәк. Шулай итеп тавыш бирү тәртибендә исегезгә төшереп үтим. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю, үй телефоннарынан шалтырату бушлай. Шулай атна дәвамында 5177 номерына СМС тавышлар юллый аласыз. Кичә генә бик матур бәйрәм гашыйклар көне узып китте. Тиң ярыңны табып, аның белән бәхетле яшәүдән дә зуррак бәхет бар микән? Бәйрәм уңаеннан бүгенге тапшыруыбызның темасы да мәхәббәт булыр. Башлыйбыз. Яхшылабрак кара әле син аңа. Ул бит инде акыллы, тырыш, яхшы гаиләдән. Җырлавы? Аларның икесенә дә иҗатташ дусларыннан менә шундый сүзләр ишетергә туры килгән. Яучылык эше белән Вахапов Фест шөгыльләнгән. Сүзебез кайнар хитнең узган атна җиңүчеләре Азат Абитов һәм Гөлсирин Абдуллина турында. Яшьләр бер-берсенә сюрпризлар ясау өчен 14 февраль көнен көтеп тормыйлар. Шулай да егет һәм кыз буларак очрашып йөри башлаган чорда Гөлсириннең Азатка биргән беренче бүләге концерт костюмнарын салып йөртү өчен исемнәре уеп язылган кофр. Азатның бүләге безнең өчен сер булып калды. Кыйммәтле булган ахрысы. Азат һәм Гөлсирин барлык яраткан тамашачылары өчен бүләк әзерләде. Бүләккә әлбәттә җыр икәү. Безне бер әйбер борчый. Без исем таба алмыйбыз. Әйт, үз исемеңне. Менә мин шундый тәкъдим. Гомер буе кеше көләчәк шул исемне. Кызларский. Әле генә сыман, изләремдә һаман, син дип хыялланып йөргәнем. Түгел берәүне дә, бары сине генә, ярый әле күргән күзләрем. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди улы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы. Минем күңелемне, бөтен серләремне берсен генә аңлый белүче. Булмастыр ул бүтән, сине шулай иркәм, минем кебек өзелеп сөюче. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди улы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы. Әйрәкләр яна, узата бара, безнең вәгъдәләрнең аклары. Нинди улы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлавы. Гомеремә Тәүге сөюемдә, соңгысы да бары син генә. бөтенесе өчен иң
тәкләшем Рәхмәтләрем яусын үзеңә Әйрәкләр яна Их узата бара Безнең вәгъдәләрнең Акылары Нинди улы бәхет Икәү җитәкләшеп Гомер юлы буела Атылауа Әйрәкләр яна Их узата бара Безнең вәгъдәләрнең Акылары Нинди улы бәхет Икәү җитәкләшеп Гомер юлы буела Атылауа Нинди улы бәхет Икәү җитәкләшеп Гомер юлы буела Атылауа Бу исемне сез бары тик икегез генә уйлап табарга тиеш. Икегез генә. Бары тик икәү. Икәү? Икәү. Икәү. Ул сөйгәненә берсеннән-берсе затлы бүләкләр ясый. Йөрәк түреннән чыкканы аның өчен багышлап язылган җырлар. Аның фикеренчә, бер-береңне яратканда чәчәк бүләк итү өчен 14 февральне көтеп утыру кирәкми. Һәм гомумән бу көнне чираттагы маркетинг алымы буларак кабул итә. 14 февраль көненә багышланган чараларда ул катнашмый, мөселманнар бәйрәме түгел ди. Фикерләр белән таныштык, сезгә аларны тыңларга кызык булгандыр дип уйлыйм. Синең хакта җыры аның сөйгәне гүзәлемә багышлана. Сез бу җырның сүзләрен игътибар белән тыңлагыз. Салават Минниханов. Cancel 172-084, 2821 is code 6 in Ham. Senin hakta benim barılarım Hıyallarım sende konakta Әлі ғашық болдым енді сиңа Әлі ғашық болдым шынлап та Сенің қақта қошым ойлар желер Сихірләнгән сеннән яңқырда Сен булмасаң гүлләр шәшкә отмый Сен кирәксең икән барына Seni kan ol hıyalımın şını Seni kan ol ümit yıldızı Seni kakta hisin silimina Aşık olgan damın asuva Seni kan ol can yarama dava Seni kan ol yürek yarsuva
Салават Миниханов башқаруында жырны тыңлап уздық, күпмедер тауышлар юладық. Есігізге түшірем Салават Миниханов үшін сіз 1 сағат дәуімінде шолтыратып тауыш юлай аласыз. Шулай тіп оның SMS тауышлар үшін коды да 428. Қазір енді біз келесі башқарушығымызға көшеміз, ол да болса Зәрине Асылқаева. Оның айтуынша бұйыл ол бейрамны бір өзі қаршылаған. Оның мүнәсәбәтлері бұйыл жоқ екен. Хәмінде оның айтуынша қызларға кеңеш бере ол, егітлерге қимәтлі бүләклер олмағыз дейол. Шүнкі біз өзі де бүләк. Әйдәгіз ұзаққа созмайша оның жырын тыңлап өтік. Зәрине Асылқаева. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Тиле яшьлек ярты гомерен бирә аның хисе белән янарга. Бу атнада шаулатып гөрләтеп гашыйклар көне узып китте. 14 февраль көнне йөрәк рәвешендәге открытка уенчыклар, кәнфит, чәчәкләр күпләп сатылды. Бу бәйрәмне нәкъ менә сатучылар уйлап тапкан диярсең. Күзе мәхәббәт белән томаланган кеше чәчәк букетларының, уенчыкларның бәясе 2 артканга игътибар да итми әлбәттә. Хәер, мәхәббәттә саранлыкка урын юк.
Сіз де біздің жыршыларының қойсысын болса да яратасыздар, һәм аңа жәлләмеше тавышлар юлларсыз деп ойлаймын. Біз девам етеміз. Біз өскенде андай бейрамны бүтінлей ишеткен yok иде дей шараттағы қатнашушыбыз Марат Шайбаков. Бұлға радиосының ең романтик жыршысы өз әйтмішлі оти-пути бүләклер ізләп жүрмей. Үйге нәрсе керек, шуны тұта даула екен. Міне сиңа бүләк. Мен романтик жыршыны башқаша көз алған едім. Насып бұлдық әлі кімлерге. Жырның коды 425. Yaşın kebe gidip Elegine Nige göründün Tibrendirip Küngül kıllarıma Gül şeşekler Bulup urreledin Sanladım bir Üzülüp yaratırga Sanga kaldım Minde siyerge Üte gümür Üte küngüllerini Nasip buldum Elle kimlerge Sanladım bir Üzülüp yaratırga Sanga kaldım Minde siyerge Üte gümür Üte küngüllerini Nasip buldum Elle kimlerge Yok deyim üzüm üzgelenem Simavalım Kite uylarım Ötennemin saylar idim mesin Bilgen bulsam dünyada sin barım Sanladım bir üzülüp yaratırga Sanga kaldım minde siyerge Üte gümür, üte küngüllerini Nasip buldum elle kimlerge Sanladım bir üzülüp yaratırga Sanga kaldım minde siyerge Üte gümür, üte küngüllerini Nasip buldum elle kimlerge Düşke kiresiyu Ömürler uza başkanıp Dik hıyanet minim işin tügel Gazaplama zinhar şakırıp Sanladım bir üzülüp yaratırga Sanga kaldım minde siyerge Üte gümür, üte küngüllerini Nasip buldum elle kimlerge Sanladım bir üzülüp yaratırga Sanga kaldım minde siyerge Üte gümür, üte küngüllerini Nasip buldum elle kimlerge Әлігіне яңыраған жыр 200-ден артық тауыр жейді. Марат Шайбаков жүрі үшін сіз тапшыру барышында 1 сағат дәумында тауыш елай аласыз. Шулай итіп келесі жыр барышында да Марат Шайбаков жүрін шотсағыз, шолтыратып тауыш елап бола. Мұның үшін сізге бары тек телефон номерін есте қалдырға керек.
Номерін етласағыз, топшыру барышында да реклама вақытында да тауыш юлап була. Әлі топшыру тәмамлағаннан сыңда бір отна деуамында келесі қойнар хит шығарылышына қадар 5177 номеріне SMS тауышлар жіберіп була. Әр бір башқарушының мақсус коды бар. Шул айтып, Бұлғар милли премиясын алушыларны бары тик сіз білгілісіз. Олсу һәм Азат Фазлыевлар яши-яши бір-біріңа керек әйбірлеріні біле башлайсың дей. Мәселен, Олсу машина керек ярақларына заказ берген. Күз алдығызға кетіресіз ме? Азат Олсуға һәр елні бүкінні шешек бейлемі һәм нинди де болса сюрприз әзірлейкен. Сюрприз дегені біз Азат кухняда хужа болып, ғойлесіне фирменный ризықларын әзірлей. Фазлыевларның жырлары бик көп ғашиқларының, бик көп кияу һәм кәләшләрінің бірінші бию боларақ яңғырай. Сенің үшін сөйлерім. Yaşım var senin yaşın. Мәхәббәт ул иң көчле тойгы. Бүтін дүния ғалам яшайыр сөю-сөйлүгә мәхәббәткә құрылған. Мәхәббәтле кеше бәхетле кеше, мәхәббәтсез кеше бәхетсез кеше. Мәхәббәт ул кеше йөрәгендә, ил йөрәгендә, ғалам йөрәгендә яши. Мәхәббәт бетсә, кеше бетә, мәхәббәт сүнсә, ил сүнә, мәхәббәт көйсә, ғалам көйә.
Бу айтым белән һич тә ризалашмыйча булмый. Җырларның да күпчелеге мәхәббәткә багышланган бит. Алсу һәм Азатның мәхәббәт турындагы җырлары күңелегезгә хуш килде микән? Анысын тапшыру азагында тавышларыгыз санынан аңларбыз. Хатын кызлар өчен иң әйбәт бүләк без ир-атларның өйгә иртәрәк кайтып алар янында булудыр, ди Мурат Гайсин. Бу сүзләр белән килешми мөмкин түгел. Гашыйклар көне минем өчен 8 март кебек, элек-электән шушы көнне йөргән кызларыма романтик бүләкләр ясый идем. Форсаттан файдаланып, ир-егетләргә мөрәҗәгать итәсем килә. Әйдәгез бүләкләрне бәйрәмнәрдә генә түгел, ешрак эшләргә тырышыйк. Чөнки хатын-кызларыбызның көндәлек мәшәкатьләре болай да җитәрлек, ди Мурат Гайсин. Менә ничек инде мондый акыллы егеткә игътибар итмисең? Кызлар, телефоннарыбызны алабыз һәм Мурат өчен тавышлар юлыйбыз. Җыры да бит безгә атап язылган. Şın süyüleri Sinağına canım yanıp güyüleri Sinağına minem yıklas şın süyüleri Kışta yaşıp kaytıp yanlara Şalan, durmuş yıllarında məngə yenəşə qalan Senin üçün yaşayım, sindi sular şalan Durmuş yıllarında məngə yenəşə qalan Xuday tigizi gıverine Singa min rahmetine Tigverge baxetine Mekhabetimi sinu minga bikte kadirli Singa min rahmetine Tigverge baxetine Mekhabetimi sinu minga bikte kadirli Singa min rahmetine Tigverge baxetine Merhabetim sinu minga bikte kadirli Singa min rahmetine Tigverge baxetine Merhabetim sinu minga bikte kadirli Merhabetim sinu minga bikte kadirli Bikte kadirli Гашыйклар көнендә генә түгел, еш кына мәхәббәт хатлары ала Мурат Гайсин. Аның үзенең күңелендә дә һәр чак кешеләргә, дөньяга карата мәхәббәт яши. Шулай ук беренче мәхәббәт белән бәйле булган якты хатирәләр дә күңел түрендә саклана. Ничек унутасың инде беренче гашыйк булган минутларны? Ул бит иң чиста якты хисләрнең берсе, ди Мурат.
Барыгызның да күңелендә мәхәббәт хисе яшәсен, яраткан кешеләрегез яныгызда булсын ди ул. Без шушы мәхәббәтле нотада алга таба дәвам итәбез. Беренче тапкыр мәхәббәт хисен 9-10 яшемдә кичердем. Күршеләргә Якутиядан туганнары кайтып йөрийде. Менә шул малайга гашык булдым. Читтән генә образына мөгаен. Әмма аралашып карагач хисләрем сүнде. Минем гел шулай була иде. Башта гашык булам, аралашам, аннан минем кеше түгел икәнен аңлыйм. Үз кешемне, чын мәхәббәтемне эзләп тапканчы шулай булды дип хисләре белән бүлеште Дилә Нигъмәтуллина. Гашыклар көненә Дилә ныклап әзерләнә икән. Бүләкләр әзерләргә өләшергә мин бик яраттым ди җырчы. Аның аппак карлар җыры бүген туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә бүләк буларак барып ирешсен. Киттек. Кадерле кызыбыз, сине 35 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Рәхмәт, әти әни. 35 яшьлек юбилей. Юк, бит безнең традиция. Былай булмый бит инде. Җыйнай да киттек. Анда егетләр дә була. Әйдә. И кызлар, рәхмәтләр яусың инде, прямо тоңып. Бай кияүләр сезгә бәхетләр күбәйтеп тормаймы? Матурлар, матурлар. Ниләр маскилармы? Жыртылып бетте. Аба, сез Ләйсән Мәхмүтовага охшагансыз икән. Кит, барсы да шулай диләр. Барсы да шулай бутыйлар мине, бутыйлар. Әйдә, поехали, әйдә. Барасы юллар бар, әйдә.
Hürmetli тамашачылар, бүгін февральның 3-ші шығарылышы ярыш дәуам итем. Сіздің лидерларыңыз кім екен? Иқтибар экраннарға. Бірінші орында яне Гүлсерин Абдуллина, Озат Абитов, көресің жонатарлары оларға ғошиқлар күніне шундай бүләк ясарға болған. Екінші орында әлігіне жырлаған Диля Нигматуллина, үшінші орында шулай оқы лидерлар әтінде сенің үшін жыры білән Мурат Гайсин. Ләкин топшыру озағына Зәріне Асылқаевада бірінші орында болырға мүмкін, чүнки барысы да бик тиз өзгәрі, барысы да сізнің қоларда. Біз дәуім етеміз. Hər gün яратқан кішінге нәшәсіңдә уяну, аның білән бірге қолға қол тұтынып ғымыр бойынша атлау. Шунан да зур бүләк бармы икенди Виталий Агапов. Жыршы бұл бейрәмгә нейтраль қарый, ертен тұрмыш иптәшін қытлый, тик махсус бейрәм дип әзірленіп йөрмей екен. Артық романтикаға беріліп йөрү яшінен уздық индеді Виталий әфәнді. Аның яшьләргә теләге шул. Яш шақта үз насып ярларыгызны табыгыз. Сыңға қала көрмәгіз. Жырыда бит сыңға қалдым деп атала. İzlələdim tapmadım senin gibi kimin güzel şeşkelerini jir yüzünden Sina qaytım irkem talabana boşup Jitişmedim songa qaladım mihim Sina qaytım irkem talabana boşup Jitişmedim songa qaladım mihim Әқсын ағай, Зұқырының қалларын шықсын? Әғыл, келсеге кеуге шыға. Житішмәдім иркен, бәйеләген сіңсін, тұрмыш yollarını başqa білән. Qayıdıb qayınlarda süyəlir yıladın, sirlərimini bana söylədim. Qayıdıb qayınlarda süyəlir yıladın, sirlərimini bana söylədim. Gözü yaşlarını sürdü, uluğa şeşke tuttu. Sizini kutlarga deyip toyga kildi. Güzellerini de senin munsuzlar. Baya gitti şayanı şakalara. Güzellerini de senin munsuzlar. Baya gitti şayanı şakalara. İzledim, kopmadım, senin gibi kimin güzel şeşkelerini jir yüzünden. Güzellerini de senin munsuzlar. Baya gitti şayanı şakalara. Güzellerini de senin munsuzlar. Baya gitti şayanı şakalara. Baya gitti şayanı şakalara.
Виталий Агапов жырлағанша сынға қолмағыз. Яратқан кішілеріңізге матур сөзлер әйтерге, һәм оларны құшақлап алырға. Міне қазір құшақлап алсағыз да бола. Тілегің һәм мүмкіншілігің болса, яки сүйген ярыңны шотландырға тілесең иди күнні де бейрәмге ейлендірге бола. Мұның үшін мақсус 14 февраль күнін күтіп отырға керек меді Алия Карачурина. Жауабынан аңлашылғанша, Алия бұл күнні шулай уқ бейрәм боларақ қабыл етмей. Кімдер Алия білен құлыша? Келішем, лайк қойық. Яки жырына тауыш берек. Өкен мен өткенлерге. Да киртелер ұшыратсағыз, көңілігіз болса да яралы, сіз еске алығыз ешілі сүйген бірінші яратқан ярларны. Ғашиқлар күніндегіне түгіл, әр күнні яратқан қадірлі кішілеріңізге мәхәббәт сөзлерін әйтерге тортынмағыз деп біз бүгінге соңғы башқарушылар турында сөйлесуге көшеміз. Нешігінде сүйгеніңе бұл күнні сюрприз ясамайсың? Айрат Сафин һәм диджей Радик икесе дә бер фикердә. 14 февраль ғашиқлар көне буларак кертелгән икән, аны һичшиксез бәйрәм итәргә кирәк. Шуңа да алар яраткан кешеләренә бик тә үзенчәлекле бүләкләр ясыйлар. Алар февраль айында җиңүче булса, бу алар өчен дә, гаиләләре өчен дә шәп бүләк булачак. Син мине
Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең яраткан хит парадыбыз охырына якынлаша. Бөтен җырны да тыңлап уздык. Рекламадан соң әлбәттә җиңүченең исеме ачыкланачак. Безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Турыдан-туры эфирдә кайнар хит тапшыруы дәвам итә. Бу атнаның уның кайнар хитын тыңлап уздык. Алар арасында иң күп тавышны кем дип уйлыйсыз? Гөлсирин Абдуллина һәм Азат Абитов җыйдылар. Котлыйбыз. Икенче атнада нәтиҗәләр нинди булыр? Моны бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырларыгыз өчен атна дәвамында 5177 номерына SMS тавышларда юллый аласыз. Яратылып яшәгез дигән теләктә мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән сау булашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит,